Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Татарстан Республикасы. Татарстан Республикасы. Казан қаласы. Татар кызы 2019 конкурсының сайлап алу финалы. Бүген яңа көннең яңа тарихына яңа исемнәр язылуның шаһиде булачакбыз. Хатын-кыз. Җир йөзендә яшәүче гүзәллек алиһәсидә. Иң назлы, иң шәфкатьле йөрәк ияседә. Иң көчле яратуга сәләтле зат та ул. Шул ук вакытта җавапсыз табышмак. Җирдәге фәрештә, мәхәббәтнең утлы кралы да, тылсым тулы ае да. Алыштырмабыз синең бер елмаюны, гомерләрнең әллә ничә язына. Синең шушы бер елмаю белән дә күмеләбез шын мәхәббәт язына. 2011 елда Чиләбе каласында Лена Рафик кызы җитәкчелегендә башланып киткән әлеге бәйге Рәсәй киңлекләреннән дөнья күләм мөхиткә чыгып, бар гүзәлләрне үз канаты астына алды. Милләтебезне барлауда, телебезне саклауда ул хәлиткеч роль уйный. Аның төп герое Татар кызы. Татар кызы. Бу исемдә күпме тылсым, күпме сер. Иң мөлаем бу сылуга сыкланып син бакчы бер. Иман нуры балкыяның ай кебек йөзләрендә зиялылык, инсафлылык, гади сүзләрендә. Иң мөлаем, иң уңган кызларны хөрмәт итә һәр кеше. Бүгенге бәйге белән тәбриклибез без һәр кемне. Шулай дип, сезнең алда Татарстан Республикасы, Казан қаласы, Татар кызы 2019 конкурсының сайлап алу финалисткалары. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр. Хәерле кич, хөрмәтле, яраткан туганнар, җанатарлар һәм дә матурлык яратучы дусларыбыз. Һәм әлбәттә, берсеннән берсе матур, берсеннән берсе шибәр булган гүзәл кызларыбыз. Сезне барыгызны да Татарстан Республикасы буенча Татар кызы 2019 ел гүзәлен сайлауда кайнар сәламлибез. Җанатарлар, ишетелмисез? Аллага шөкер. Гүзәл кала, моңлы кала, шаң тарихлы кала Казаныбыз. Бүген ул гүзәлләрдән, безнең кызлардан таң кала. Чынлап та, җөмһүриятебезнең төрле төбәкләрендә сынаулар узып,
иң-иңнәрегенә сайланып алып, алар бүген ниһаять Казанда җыелдылар. Менә алар. Хасанова Эльвира Мамадыш. Сейфуллина Руфия Алабуга. Хусейнова Рания Кукмара. Гали Акбарова Резида Яшел Үзән. Шафигуллина Айсылу Саба. Әхмәтова Алия Казан. Кадырова Резида Лайыш. Билалова Энҗе Саба. Аюпова Азилә Яршаллы. Абдрахманова Регина Актаныш. Шакирҗанова Гөлназ Арша. Галимова Әдилә Яңа Шишмә. Дуслар, шундый ук кайнар алкышлар белән әлеге бәйгене оештыручыларга да алкышлап алыйк әле. Менә алар. Бөтен дөнья татар конгрессы. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Һәм инде ассызыклап үтәбез әлеге чара татар халкының милли үзенчәлеген саклау. Татарстан Республикасы дәүләт программасы кысасында уза. Һәм бүген безнең белән бергә Мустафин Данил Мәхмүтулы, Татарстан Республикасы Президенты Департаментының эчке сәясәт мәсьәләләре буенча милли сәясәтне гамәлгә ашыру идарәсе башлыгы. Колесникова Елена Рафи кызы, Халыкара татар кызы дирекциясенең президенты, Чиләбе өлкәсе татар конгрессы рәисе. Шакиров Дәнис Фанисулы, Халыкара татар кызы дирекциясенең директоры, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Натфуллин Дамир Данилулы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары. Салихов Данил Хабибрахман улы, Язучылар берлеге рәисе. Әйдә дуслар, безнең спонсорларга да күчәбез. Алар күп һәм инде аларга да алкышлар кирәк булачак. Беренчесе Кукмара Тимер Савыт Саба заводы. Бүген монда 900-дән артык кеше эшли. Генераль директор Захидуллин Азат Ясави улы оешманы 24 ел буе җитәкли. Бүгенге көндә Кукмара Металл Савыт Саба заводы дөнья күләм танылган бренд. Алкышларны жәлләмибез. Казанда узган WorldSkills 2019 дирекциясы. Россия WorldSkills стандартлары нигезендә һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты, спорт һәм социаль проектлар дирекциясы генераль директоры Азат Рифкатович Кадыровка рәхмәт сүзләрен белдерәбез. Дизайнер Луиза Скипина исемендәге ателье бутик. Әлеге бутик ателье сыйфатлы, затлы киемнәр тәкъдим итеп кенә калмый. Әлеге брендны сайлаган һәр кемгә ачылырга туры килгән образ ярдәмендә үзен бөтен дөньяга танытырга мөмкинлек бирә. Milli үрнәкләр белән сумкалар җитештерүче Булгари ширкәте. Булгари остаханасы ул борынгы юкка чыга торган һөнәрне заманча аксессуарлар ярдәмендә торгызу омтылышы. Татарларның үзенчәлекле сәнгать традицияләрен саклап калу, заманча эшләнмәләрдә күп еллык тәҗрибәне куллану, хәзерге заман кешесенә гореф гадәтләрнең кыйммәтен күрсәтү.
Шулай ук Резиде Адор, профессиональ молекуляр косметика. Косметика эшләп чыгару белән 5 елдан артык шөгыльләнәләр. Европадан клиник тикшеренүләр үткән уникаль актив молекулалар кайтарыла. Девизлары: косметика киштә бизәп торырга тиеш түгел, эшләргә тиеш. Әйдәгез әле спонсорларыбызга тагын бер тапкыр кайнар алкышлыйк. Инде дуслар, ихтибар. Чөнки хәзер сез әле генә күргән кызларга бәя бирүчеләр исемлеге белән дә танышып китәчәкбез. Бүген хөрмәтле җанатарлар белән республикабызның иң мәртәбәле шәхесләре дә бәя бирәчәк. Менә алар, Татар кызы 2019 конкурсының жюри әгъзаларын тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. Сөнгатуллина Зилә Даян кызы, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры артисты. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе кафедра мөдире, профессор, жюри рәисе. Алкышлар безнең жюри рәисләренә. Идрисова Кадрия Рәис кызы, Бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмалары җитәкчесе, Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе. Фердинанд Фәтхи, Татарстан Республикасының халык артисты. Хаметова Ләйсән Рашид кызы, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының җыр һәм бию ансамбле педагог репетиторы, халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты. Инсаф Фәрит улы Абдулла, сәхнә сөйләме буенча Казан театр училищесы укытучысы. Натфуллин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министрының урынбасары. Талипов Эмиль Мансур улы, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр актеры. Гыйлметдинова Диләрә Рифат кызы, халыкара татар кызы 2018 бәйгесенең җиңүчесе. Инде жюри әгъзалары үз урыннарына утыралар һәм үз эшләренә керешәләр. Хәзер хөрмәтле тамашачыларыбыз һәм җанатарларыбыз, сезнең игътибарыгызга Казан бию ансамбле башкаруында Татар халык биюе. Алкышлап каршы алабыз. Әйдәгез.
Сезнең алда Татарстан Республикасы районнарында сайлап алу конкурсында җиңгән милләтебезнең өлгесенә тиң 12 матур кызыбызның чыгышы көтә. Кызларга куелган билгеләрне хөкемдарлар махсус исемлектә билгеләп барачаклар һәм бәйге ахырында суммалар җыелып, без җиңүчене билгеләячәкбез. Хәзер финалисткалар белән якыннанрак танышырбыз. Берсеннән берсе шибәр кызыбызның кайсысына сәхнәгә чыгарчатсак та үкенечле булмас дип уйлыйм. Чөнки аларның әзерлекләре белем дәрәҗәсе беренче урында тора. Озын сүзнең кыскасы 2 минут ярымда кызлар үзләре белән таныштырырга тиешләр. Ә менә ничек сөйләрләр, ничек фикерләрен җиткезәләр, ансы инде үзләреннән тора. Жюри, сез әзерме? Рәхмәт Инсафовый. Һәм инде җанатарлар, монда сезнең алкышларыгыз бик күп кирәк булачак. Ә сез әзерме? Менә әйдәгез тикшереп бирик. Җанатарлар йоклый буга. Җанатарлар сез кайда? Вау! Яхшы. Яхшы, башладык. Беренче номер астында чыгыш ясаучыбыз Мамадыш районыннан Хәсәнова Эльвира. Башлыйбыз. Шишмә буйларында үстем туып, үз авылым шунда, үз йортым. Тынар иде җаным, эчсәм кайтып, шишмә безнең суын бер йотым. Бит минем бала чагым, шушы шишмә суын эчеп узды. Әнкәй бәгърем мин тугач, кызым, балам, үзеңне татар кыз икәнен онытмыйча, илебезгә, телебезгә тугры булып үз дигәнгәме? Әллә соң иң күркәм Эльвира дип исем кушкангамы? Күңелем һәр вакыт яктылыкка, нурга омтылды. Бүген сезгә күңелемне ачасым килә. Мин Мамадыш районында туып үскән Илшат кызы Эльвира, 21-нче гасырның бәхетле татар кызы. Әйе, мин бик бәхетле. Әби бабам аша дәвам итеп килүче милли гореф-гадәтләрне өйрәнеп, әти-әниемнең кайгыртуын, йөрәк җылысын тоюым белән бәхетле. Кечкенәдән җырга, моңга, биюгә гашыйк. Үсә төшкәч, нәфис сүз осталыгы белән шөгыльләнә башладым. Ә инде мәктәп бусагасын атлап чыгып киткәч, Казан педагогик коллеҗенә белем алырга кердем. Анда мине остазларым, укытучыларым үземне төрле яктан ачарга ярдәм иттеләр. Шушы кечкенәдән яратып үскән шөгыльләрем, күп кенә тәҗрибәләр киләчәк һөнәремә бик нык этәргеч булдылар. Хәзерге вакытта мин Казан шәһәренең күп профильле 185-нче лицейында плангыч сыйныф укытучысы булып эшлим. Ак, чиста кагаз битидә саф балалар күңеленә милли хәзинәләребез сырлыгын иңдереп, киләчәк буын кешесе үстерә алуым белән мин шиксез горурланам. Каршылыгыз Сайфуллина Руфия Алабуга. Таныш булыйк, мин Руфия. Туган ягым Мамадыш. Сылу кайынна иле, назлы, йомшак җиле. Әти-әниемнең сөекле, уртанчы кызлары мин. Ике апама булышы, сеңгәшкә үрнәк мин. Туган ягыңны онытма дип, бабам сөеп үстерде. Әбиемнең киңәшләре тыйнак, сабыр иттерде. Мугаллим булу теләге мине канатлы итте. Хыялларым Алабуга уку йортына илтте. Казан филиалы булган мәхәббәт шушы йортта. Халкым тарихын өйрәнәм мин хәзерге вакытта. Бәйгеләрдә еш катнашам. Баш эшләтү бик кирәк. Җиңелгән чакларда булгалый. Тик шулай да бик сирәк. Биргә дә яратамын буш вакытым булганда. Малларга да күз саламын иртән көтү кылганда. Үз ягымны яратамын. Мин бит авыл баласы. Ши җирләргә күңел тартмый. Килә монда каласы. Милләтемнең асыл кызы булу минем теләгем. Бу бәйгедә сынатмас минем батыр йөрәгем. Алабуга шәһәреннән
татлы күчтәнәш. Күп тәмле шәкшәкләр ашаганым бар. Менә монысы алам була шәкшәге. Иң тәмлесе, иң рәхәтле. Авызда иреп китә. Чак-чак, это да, это вкусно. Хусаинова Рания, Кукмара. Хәерле кич, Казаным. Хәерле кич, туган илкәем. Сәлам юллый, Кукмара кызы. Ярата ул, туган җиркәем. Бар җиһанга сафлык истәп, кышлар килгән бер мәлдә. 1997 елның 9 гыйнварында җиргә килгәнмен мин дә. Хусейновлар гаиләсендә бердән-бер кыз булганмын. Рания дип исем биреп, газизләрдән газиз булганмын. Матурлык дип аңлатыла, гарәпчәдән исемем. Килешеп тора дип уйлыйм. Исемем ул минем. Кечкенәдән биеп үстем. Җәүһәр, сөмбел түгәрәкләрендә, әти-пәшә баталарга түссен тик идән генә. Татар шигырьләрен укыйм, Тукай, Туфан, Җәлилем. Кич куем, сабан туйлар, үтми минсез җәйләрен. Кыйблам туры, иманым нык, югалмам киләчәктә. Теләгем минем юрист булу, төгәл булу һәр эштә. Әтиәнем, әби бабам, милләте белән татар. Татар кызы Рания дип, мине һәр кем дә атар. Татар дип горурланам, яшәешем, милләтем. Киемнәрдә кулланамын татарның бизәлешен. Татар кызы бәйгесендә уйладым катнашырга. Теләгем зур, иншалла, булдырырмын барында. Йыракларыга дан тоткан авылым минем вахид. Гүзәл, бай, бердәм җиремә кунакка кил, рәхим ит. Тегүчеләр, игенчеләр данга күмә бу якны. Кукмаралар колай җәеп каршылый һәр кунакны. Галиакбарова Резида, Яшел Үзән. Сезнең алдыгызда Яшел Үзән кызы Резида Галиакбарова. Җырга, моңга гашыйк кешемен. Гомумән безнең нәселдә җыр моңга осталар бик күп. Милли моңнар минем каныма сеңгәнгәдер. Мин Казанның Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятенә укырга кердем. Илхам килгәндә әле мин каләм дә тибрәткәлим. Әйтергән уй фикерләремне шигырь юлларына салам. Минем өчен үрнәк татар кызы булу да бик мөһим. Шуңа да әниемнән милли татар ризыклары пешерү серләренә өйрәнәм. Тәмле сый-нигъмәтләр әзерләп, гаиләмне бер түгәрәк өстәл артына җыю минем шәхси гадәтем дисәм дә ялгыш булмас. Минем кызыксыну, уңышларым дөньямның бер өлеше генә бит әле бу. Мин һәр вакыт эзләнүдә, чөнки чын татар кызлары өчен камиллеккә чикләр юк. Татар милләтенең бер кызы мин. Татар иле минем ватаным. Кая гына китеп сәфәр кылмыйм, көч алырга сиңа кайтамын. Яшел Үзән, алтын бишегем син, тәүге тәпи киткән урыным. Татармын дип, Яшел Үзәнле дип, башым горур килештырамын. Йөрәгемдә татар җыры яши.
Шул җыр белән менә мүрләргә, насыйп булсын җиһан минбәренә басып, тәфтиләүне килергә. Яшь димәгез миңа, талларны да яшьтән басып беткәннәр. Бер йодрык булып тейнәликче, милләт диеп дөнья көткәннәр. Шафигуллина Ойсылу, Соба. Казан гөрли. Вакыт чаба. Мин татар кызы бәйгесенә ашыгам. Бәйгедә үземнең иң изге, асыл сыйфатларымны ашасым. Татарымның затлы бер шәхесе, йөзек кашы буласым килә. Кыйбыламны эзлим. Сөембикә манарасы. Дастаннарда дан җырланган татарымның ханбикәсе. Менә минем кыйбылам. Менә кемнән үрнәк алырга кирәк? Мин данлы Соба ягында туган гади бер авыл кызы Айсылу. Бала чагым, мәктәп елларым, әти-әниемнең җылык чагында сизелми дә үтеп китте. Чая, тормыштан ям табып яшәргә яратучы ай кызы Айсылу үзенең бала чак хыялларын тормышка ашыру өчен Казан шәһәренә юл тотты. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга кереп, Санкт-Петербургтагы 10-нчы халыкара пластика телендә актерлык осталыгы конкурсында җиңүгә ирештем. Үземне кино һәм телевидение өлкәсендә сынап карап, беренче мөселман телеканалында диктор булдым. 2018 елда яз гүзәле конкурсында вице-яз гүзәле булуына ирештем. Беләсезме? Әмма буларның берсе дә мөһим түгел. Йөрәгемдә татар канакканына, татар телле булуым белән горурланып яшим. Телдә халыкның рухы да, табигате дә, киләчәге дә. Татар халкын азат тормышлы итеп күрәсем килә. Мин ышанам, бу хыялымда чынга ашар. Әхмәтова Алия, Казан. Күңелемне сораулар биләп алса, кулыма китап алып анан җаваплар эзлим. Китапта үткәнем дә, бүгенгем дә, киләчәгем дә яши. Кем соң ул татар кызы? Борынгы әкиятләрдә сакланган, җырларда җырланган асыл татар кызы. Нинди булырга тиеш соң ул? Кичкенә чакта әнием гел әйтә иде. Нинди дә булса казанышларга ирешер өчен ныклы белем тупларга, үз телеңне камил белергә, башка телләрне үзләштерергә кирәк дип. Белем һәм акыл шин хәзинә. Димәк, татар кызының белемле булуы бик мөһим. Үзеңнең тарихыңны, халкыңа хезмәт иткән шәхесләрне белү, аларның бу киләчәк буынга тапшыру, бу сыйфат татар кызында һичшиксез булырга тиеш. Минем халкымның күңел дөньясы искиткеч бай, төрле яктан сәләтле, эчке дөньясын җыр бию, шигырьләр аша күрсәтә белүче кеше бу дөньяга зур файда китерә ала. Татар кызына бу хас булырга тиеш. Милли ризыкларны дөрес итеп әзерләү, буыннан буынга тапшырылып килгән ашсыз серләренә төшенү гүзәл затларның җилкәсенә төшә. Бу да мөһим. Үзең туып үскән гаиләңне хөрмәт итү, әби-бабаңнан килгән гореф-гадәтләрне саклау, киләчәк буында әлегә мирасны үстерү, милләтенә тугры булган һәркемнең бурычы булып тора. Татар кызы бу бурычны үтәргә тиеш. Шын татар кызына гүзәллек, нәфислек, оялшанлык хас диләр. Гамәлләре матур кешенең бит йөзе, буйсыны да матур диләр бит. Менә шушы камиллеккә омтылып яшәүче кыз сезнең алдыгызда. Мин Әхмәтова Алия. Татар кызы исемен горур йөртү язмышыма язган бәхетем. Мин татар кызы. Милләтемнең киләчәге, тугры баласы. Кадирова Резидә, Лаеш.
Маннан 80-100 еллар элек татар кызлары турында сөйләгәндә, татар кызын күргәнче ишетәсең дигәннәр. Чөнки кызларның чәчләренә үрелгән шулплары атлаган саен шылтырап торганнар. Шулпларны кулга алам да уйга калам. Ерак еллар аша әбиләрем дәшә сыман. Чәчләреңне кисмә, кызым, чәчләреңне кисмә. Мин һәр көнне якыннарым, туганнарым өчен бик кадерле икәнен тоям. Татарстанда, татар авылында туып үсүемә үземне бәхетле саныйм. Әти-әнием, әби-бабам, якыннарым, туганнарым белән рәхәтләнеп ана телендә сөйләшә алам. Киләчәктә халкымның лаеклы кызы булу өчен үземне һәр яктан белемле итәргә омтылам. Телебезне, мәдәниятебезне үстерүдә үз көчемне куярга телим. Шул максат белән Казан Федераль университетының дизайн һәм милли сәнгать кафедрасында белем алам. Мин Лаеш районы Кече Елга авылыннан Резидә Кадырова. Менә таныштык та. Шулпларны тагын бер кулга алыйм да. Әйтим әле. Матур булыйк, кызлар. Һәр даим халкыбызның йөзлек кашы булыйк. Билалова Энжи Саба. Мин әтием һәм әниемнең иркәгелләре булып, оста итекчеләр, уңган шәлчеләр яшәгән, җырга моңга бай булган Саба районы Кече Шыңар авылында туганмын. Эшләгән һәр эшем Энҗигә тиң булсын дип, миңа Энҗи дип исем кушканнар. Мине айырып торган, мактау сүзләре ишеттергән ягым, бию сәнгате, шигырьләрем, кулъяулыктагы бизәкләрем аша матурлык тудыра алуымдыр. Казанга укырга китүем, бөтен Россия халыкара конкурсларда катнашып, югары дәрәҗәләргә ирешүем, күңел уфыкларын ачып, киңәйтеп җибәрде. Кая гына барсам да, мин авылымны, үзем яшәгән урамны, нәсел шәҗәрәмне хәтерләткән карт юкә агачын сагынам. Туган авыл, туган йорт, төп нигез. Шушы нигездә Кыяметтин бабам белән мин Ниса бием бер-берсенә тугры булырга вәгъдәләр бирешкәннәр. Шушы нигезгә әтием Илһам, әнием Зөбәрҗәтне килен итеп төшергән. Шушы нигездә апаларым Алисә һәм Сөмбел туган. Шушы нигездә халкымның балага исем кушу, бәби туя, никах туя, каз мәсе кебек күркәм йолалары саклана. Мин бүген гади татар кызы гына түгел. Мин биштәремә халкымның Энҗигә тиң җыр биюләрен, гырыф-гадәтләрен, йолаларын тияп, үткәннәрдән киләчәккә китеп баручы юлаучы да. Халкымның йөзенә затлы муенсалары бик тә килешә. Халкым белән башкарган һәр эшем Энҗигә тиң булыр дип ант итәм. Табиблык бурычымны намус белән үтәрмен. Бар белемемне һәм көчемне халкымның тәнен генә түгел, җанын да дәваларга багышлармын. Ант итәм. Әюпова Азилә, Яршаллы. Кайчандыр әүвәл заманнарда, моннан бик күп еллар элек җир йөзендәге кешеләргә 7 могҗиза иңдерелгән. Аларның һәрберсенә тирән мәгънә һәм гыйбрәтле фәлсәфә салынган. Менә ул мәрҗәннәр минем кулымда. Әлеге муенса ерак әбиемнән калган кадерле мирас. Адәм баласы дөньяга ваз салыга, ана теле, ана моңы чорнап ала. Газиз милләтен хөрмәт иткән нәсел баласы мин. Минем әнием атаклы мулла нәселеннән, әтием данлыклы сәүдәгәр Йосыф оныгы. 7 буынны үз иченә алган нәсел шәҗәрәм минем гырурлыгым. Халкым гырыф-гадәтләрен өйрәнеп, гаиләмнең иң кадерле яткәрләрен күңелемә салып, ныклы иман белән яңа заманга атлаучы татар кызы мин. Мин
Әйюпова Зилә Илшат кызы. Татар әдәбиятына, сәнгатенә, театрына мәхәббәт белән сугарылып үскән чаллы кызы. Мин традициялар дәвамчысы. Әтиемнең әнисе дә минем әтиәнием дә Казан дәүләт университетында белем алганнар. Мин әлеге уку йортының 4нче курсында укыйм. Инглиз, испан телләрен өйрәнәм. Киләчәктә үземне мөгаллим итеп күрәм. Бәйләргә, шигәргә яратам. Фотога төшерү белән мауган. Ә минем иң яраткан шөгылем әлбәттә җыр, моң дөньясы. Минем кулымда нәселемнең изге хатирәләрен туплаган, якты киләчәгемә күпер салучы мәрҗәннәр. Мин аларны изге гамәлләрем, игелекле эшләрем белән баетырмын. Ул бишек җыры, иман нуры булып минем балама күчәр. Ә әлегә ул минем йөрәк түрендә. Габдрахманова Регина, Актаныш. Мин аккош сынынан яралган кыз бала. Туган җиркәем Актанышны аккош эле диеп юкка гына әйтмиләр. Бер баһадир егет үзеп барышлый күл өстеннән горур йөзеп баручы Зифа кышка күзе төшеп ах итә. Якынрак килим дисә, аккош карашкаен түбән төшерә дә, егет кирфек сирпеп өлгергән арада камышлар арасына кирип тә югала. Субханалла, нәкъ татар кызы кебек үзе дигән сүз өзелеп төшә егетнең теленнән. Таң беленә башлагач та, барак танышны куе томан чолгап ала. Ак томан эчкәендә аккош искиткеч сылу кызга әверелә. Хак Тәгалә миңа җан өргәндә олы бурыч йөкләгән татар кызы булу. Туган туфраккаем Актанышның йөзек кашы да мин. Әткәм-әнкәмнең горурлыгы да. Яшь шагыйрә, драматург, публицист та. Казан Федераль университеты диварларында татар журналисты һөнәрен үзләштерүче дә. Татар информ мәгълүмат агентлыгында яшь хәбәрче дә. Актриса да. Иң мөһиме, әнкәм кебек газиз милләтемә тугры җан мин. Татар кызы. Сакла брук. Баш ишкаеңда чиккән калфак сакла. Күкрәгеңдә бизәп төшкән изү сакла. Үреп салган пар тылымыңда зинһар көмеш юлпы сакла. Йөрәгеңдә милләтеңә кайнар сөю сакла. Шакирҗанова Гөлназ, Арча. Сизәсезме? Күрәсезме? Әкрен генә бар җиһанны алтынга күмеп, табигатькә, туган якларыбызга көзләр килә. Көз айларында туссам да, күңелем һәр вакыт яздай назлы һәм саф. Әтием белән әнием дә миңа иң матур, иң назлы исем Гөлназ дип кушканнар. Мөгаен алар минем гөлләр кебек назланып яшәүемне теләгәндер. Шуңа да бала чактан миндә михербанлык, мәрхәмәтлелек, тыйнаклык, эш сөйшәнлек кебек татар кызларына хас күркәм сыйфатларны тәрбияләделәр. Татар халкының сөйләм һәм әдәби телен саклап калган, халкыбызга бик күп бийек шәхесләр бүләк иткән Арча ягы кызы мин. Бала чактан бик хыялый, кызыксынучан, иҗатка гашык кыз булып үстем. Хәзер дә үземне төрле юнәлештә сынап карарга омтылам. Яңадан яңа шигырьләр өйрәнәм. Күңелем гел матурлыкка омтыла. Югары белемле икътисадчы булсам да, сәнгатькә, әдәбияткә карата мәхәббәтем көчле булгангамы, әллә инде балаларны бик нык яраткангамы, язмыш мине китапханә белән бәйләде. Бүгенге көндә Арча район балалар китапханәсендә эшлим.
Китап һәм матур әдәбият аша балаларда туган якка, туган телгә мәхәббәт уятырга тырышам. Ана телен саклап калуда үз өлешемне кертә алуым белән чиксез горурланам. Кечкенәдән китап укып үскән бала, киләчәктә милләтемнең горурлыгы булырлык кызлар һәм егетләр булып үсеп җитәчәгенә иманым камил. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Үткәннәрдән түгел мин халкыма, киләчәктән урын барлыймын. Галимова Адилә, Яңа Шишмә. Бик туганны бер җырладым, сахраларга китте тавышым. Сахраларга китсә дә тавышым, басалмады йөрәк сагышым. Бала чагымызда ак ярымда, менә көзгә тула 20, Казаннардан кайтып керү белән болыныма яны йөгердем. Кояшы да мине сагынгандай болыт арасыннан елмайды. Кайттыңмы ни кызым, Әдилә дип, Сәхрә җиле бераз моңайды. Кыр чәчәкләр миңа таба карап, шатланышып биеп алдылар. Татар кызы бәйгесенә алар мине шулай озатып калдылар. Яңа Шишмәдән барыгызга сәламнар алып килдем. Татар кызы бәйгесендә катнашыйм әле дидем. Татар кызы булуына рәхмәтле Ходаема, чын татарча биеп, җырлап, шатлык чәчәм дөньяга. Мин татар, татар кызы дип бар галәмгә дәшәмен. Татар кызы булуым белән горурланып яшәрмен. Дисте еллар узып китер, тик бер сорау һаманда. Татар кызы нинди соң ул? Нинди булыр киләчәк заманда? Тыйнак, итәгатьле диярләр, тарихны белсен тагын, ана телен онытмасын, сакласын халкы данын. Кеше булып кала белсен, нинди генә заманда кайда гына булмасын ул, кеше булсын һаманда. Кызларның күрдек төрлесен, төрлесе күз кыстылар. Татарның да төрлесе бар. Кеше булып калсыннар. Минемчә, татар кызы ул креатив булырга тиеш, ачык күңелле булырга тиеш. Биеп, җырлап, шундый якты, елмаючан йөз белән барсында каршы алып, без татарлар кунакчыл халык, кунак итеп, бәйрәм итеп, менә шундый якты эмоциялар калдыра торган кыз булырга тиеш татар кызы. Сәлем Казан. Бөтенебезне куллар өскә китер и Бергә. Молодцы. Синең бер карашың, бер назлы карашың, коштай канатландырды мине. Шак-шак күзәп тора
Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum, sügən yar, Ökləri qavuşturğan var və sin həmin. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum, sügən yar, Ökləri qavuşturğan var və sin həmin. Birgələ. Wap, pap, para, pap, malası. Wap, pap, para, pap. Wap, pap, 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 para, pap. Damlarsızlık oda, günler yemir uza. Hisler göçüp günene gün arda. Yürekler jilgine, birden bulup dibe. Bәхет şul buladır dünyada. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum, sügən yar, Ökləri qavuşturğan var və sin həmin. Hadi birgə. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum, sügən yar, Ökləri qavuşturğan var və sin həmin. Wap, pap, para, pap. Pap, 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 para, pap. Wap, pap, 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 para, pap. Молодцы. Wap, pap, para, pap. Pap, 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 para, pap. Wap, pap, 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 para, pap. Саламат Мини ханым. Güzelim. Бик зур рәхмәт дуслар. Уңышлар кызларга. Татар кызы нинди булырга тиеш? Миңа калса кызганыч бу сурауга инде тиздән мәктәпләрдә өйрәнә башлаячаклар. Татар кызы ничек булырга тиеш? Бу үзе бер куркыныч әйбер. Барыбер дә әле мисалга куйырлык, карап сөйнерлек, карап куанырлык кызларыбыз бар. Аллага шөкер. Бүтән өмет шул кызларда. Иң беренче татар кызы бәхетле хатын, бәхетле әни булырга тиеш. Аның өчен инде кеше яшьтән әзерләнергә тиеш, кеше үзен әзерләргә тиеш тормышка. Мин инде бүтән хатын кызларга телим нәфислек. Хатын кыз кышкырып түгел, кышкырып сөйләшү, кышкырып тарашу түгел, кышкырып еласа да матур булырга тиеш. Хәзер инде хатыннар безнең елый да белми. Ул үзе бер куркыныч әйбер. Шуңа күрә ничек күңел телим сезгә. Бәхетле әни булуыгызны телим. Татар гаиләсен саклап торучы, гаиләне яклап торучы, әлбәттә хатыннан бик күп тора. Шын татар кызы, татар хатыны, татар әнисе булуыгызны телим. Уңышлар сезгә. Илдар Алекбаев. Yaratам дисең син шуның өчен бар дөньяны онытам дисең сине. Юк иркәм син онытма, яны шул дөньяда, мин яшим бит онытма син аны. Yaratам дисең син шуның өчен яшәвәннән ваз кичәм дисең сине. Юк иркәм син онытма, өчен ярдәм яшәвең минем өчен кыйммәт бар нәрсәдән.
Yok erkam sen vazgeçme, yaşaudan yaşauing, benim için kıymet var narsa. Yaratam diysen sen şunun için var dünyada mutlutam diysen sen. Yok erkam sen unutma, dünyanı bu dünyada, men yaşım bit unutma sen ana. Yok erkam sen unutma, dünyanı bu dünyada, men yaşım bit unutma sen ana. Yok erkam sen unutma, dünyanı bu dünyada, men yaşım bit unutma sen ana. Хатын кызның төп сыйфаты, аның минемчә татар хатын кызының төп сыйфаты шушы зирәклек. Ул башны дөрес юнәлешкә бура белергә тиеш. Инде мен иремне бәхетле итәргә теләдем дигән, нәрсә эшләдем дигәндә, мин аныңча уйларга, аның бөтен күңел халәтен аңларга тырыштым һәм дөньяга аның күзләре белән карарга тырыштым күпмедер. Һәм мин үзем өчен бик яңа, бик матур дөньялар ачтым. Һәм икенче яктан мин аның менә туганнарын үземнеке кебек кабул итәргә тырыштым. Һәм шулай кабул иттем дә, менә бүгенге көнгә кадәр без аның туганнары белән аралашып яшибез. Татар кыз балага нинди генә милләттән булса да, аңарга табигатьтән икеләтә авыр җаваплылык йөкләнгән. Ир-атларга караганда да авыр җаваплылык йөкләнгән, чөнки ул әни, чөнки ул киләчәккә кеше тәрбияләшәк кеше. Һәм менә мин татар кызларына үзләренең татар икәнлекләрен онытмыйча, үзебезнең матур гореф-гадәтләребезне, үзебезнең татар сыйфатларын киләчәк буынга тапшыра алырлык көчле булуларын теләр идем. Biz kızlarımızны milletimiz bizəgi güzel ülgüsü икәнен әйткән идек инде. Менә шул өлгеләр ярдәмендә хәзер башка милләтләрнең дә хәзинәсен барлык әле. Бию сәнгатенә юл алыйк. Кадерле дуслар, сезнең игътибарыгызга яңа конкурс, бию конкурсы. Жюри алдындагы битләрдә ул халыклар дуслыгы дип билгеләнгән һәм иң югары бәя 10 балл. Башлыйбыз. Әйдәгез башлыйк.
Vosotros sois la sal de la tierra, nuestra alegría no debe perderse, brilla sin nuestra luz delante de los pueblos, para que vean nuestra obra y alegren al Señor que está en los cielos. Kiyinirga deyish u motor, tatarcha. Tatarcha kiyinirga deyish endi. Motor bo'lirga tiyish, motor yolmayirga tiyish. Chunki u tatar qizi bo'lgan endi. Tatar qizi hurmatli bo'lirga tiyish, tamni pishirishga tiyish. Siz meni ma'nini bilasizmi, Andoshning Xo'janovani bilasizmi? O maturu şibertemni pişire. O kıtağı bizni gülüyle bütün meseleler. Çeşlerini motor tararga deyish, motor прическалар ясарга deyish. Әни ул бик матур, тәмне пешерә, яхшы татарча сөйләшә белә. Ул гел мине өйрәтә. Менә шундый минемчә татар кызы менә минем әни шикелле булырга тиеш. Шеш турында татар кызы шешне җыеп, тарап, матур ясарга тиеш. Явапка кашырса, тагын әйбәтрәк була. Чөнки ул мусульманча була. Исәннәрмесез, хәерле кич! Хөрмәтле тамашачылар, инде бергәләшеп, җыйдым җиләк дигән җырны җырлыйк әле. Şişe
şidim çilek Birligenleri bilen Biz yaşayız dost işlerinin birligenleri bilen Şidim çilek Birligenleri bilen Biz yaşayız dost işlerinin birligenleri bilen Şidim çilek Birligenleri bilen Biz yaşayız dost işlerinin birligenleri bilen Biz yaşayız dost işlerinin birligenleri Birge bulup, dost, tatlı bulup yaşarga yazılışlaydı dostlar. Big zir rahmet. Zir rahmet. Дважды татарка, так получается, что она по отцу крымская татарка, а по матери казанская татарка. Вы хорошо живете? Замечательно живем, уже 33 года. Вот мы женаты, у нас 2 детей, взрослых. Да и вообще я счастлив. А чем она счастлива? От чего? Она мудрая женщина, она красавица. Она очень хорошо готовит, а путь к сердцу нашему лежит через желудок. Не только она хозяйственная, она меня понимает, даже говорить не надо, мы даже молча можем беседовать и будем друг друга понимать. Это некрасивые слова, это много, даже на бытовом уровне, да, вот вопрос или о культуре мы, о политике мы даже вот иногда бывает 2-3 слов достаточно, чтобы понять друг друга, даже без слов понимаем, даже на таком, именно то, что вот захотелось мне сегодня плов, я прихожу домой, она готовит этот плов, вот не знаю как это, да, или вот просто хочу кашу гречневую, прихожу домой, у меня каша гречневая. Конкурсанткам, а я им желаю прежде всего быть счастливыми, если они захотят, если смогут, чтобы они брали от жизни больше позитива. Жизнь, она намного прекраснее, чем нам кажется, да. Я им здоровья желаю, им и их близким. Сәлем, дуслар! Bizde tınmaz yürek yipkenin her kim bile Canın bir tuktama diye İnşiber kızlarda yılmaya kızıktırıp Büyük tanğa kadar varsın da anlatıp Bu jırını işitkende ardından kabatla Ehmin şefleri, kadar yaşları Alga barabız, birge biz buldurabız Ehmin şefleri, kadar yaşları Alga barabız, birge biz buldurabız Keyifler işik şef mi? Yağımlı şey ardından salkın kış ilse de Bir dostum tutama bir de Tavışını işitip kurşunlar minse de Bir tanğa kadar kurşun veren Birgeler Ehmin şefleri kadar yaşları Olga barabız birge biz buldurabız Ehmin şefleri kadar yaşları Olga barabız birge biz buldurabız Yaratkan kışın seni yaratmayayım dese de Bir dostum tutama derede Bugünden ne bulsa da işlerge bilesin Bir dostum ömrün zayağa ötmesin Var mı zalda yaşlar? Ehmin şefleri
Зур рәхмәт. Эх, иң шәпләр, Татар кызлары. Кызлары. Анда кызлар шәп шул. Ярый, ял итеп алдык. Инде бәйгебезне дәвам итеп, кызларыбызды янәдән сәхнәгә чакырасыбыз килә. Кызлар, һәм алкышлар. Без сезне көтәбез. Алкышларны жәлләмибез безнең кызларыбызга. Инде кызларга мөрәҗәгать итәсе килә. Кызлар, без инде сезнең сөйләм осталыгызны ишеттек. Биюләрегезгә карап таң калдык. Хәзер үткен фикрегезне тикшереп карыйсыбыз килә. Сезгә берәм-берәм килеп, менә бу тартмадан сораулар алып, аларга тапкыр җавап бирергә кирәк булачак. Тик зинһар өчен Рузальның матур күзләренә карап, сокланып катып калмагыз, яме? Сөйләштекме? Ягез әйдә, кем беренче? Рәшид, син аңлыйсыңмы, хәзер менә безнең вакыт менә ниһаят килеп җитте. Розаль, мине тут зинһар өчен мин кайгыра башладым. Әйдә, нинди сорауны укыйсың, микрофонга барып, һәм инде аңа тапкыр үткен җавап бирергә тырышасың. Рәхимит, микрофон. Күрерсең, анда үз хәлең көләрсең. Көләрлек булса, булмаса еларсың. Күлдерә, елата һәм уйлата торган нинди урында сүз бара бу елларның авторы. Димәк. Бу бәлки студентлар кошелегы турында сүз барадыр. Бер карасаң анда акча бар һәм көләсең, икенче караганда инде ул юк. Һәм син әлбәттә инде елыйсың. Шин барлыкта инде бу елларның авторы безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Монда театр турында сүз бара. Алкышлар безнең катнашышыбызга. Алкышлар буенча дөрес, бөтенесе беләләр бу Габдулла Тукай сүз икәнен. Әйдәгез, чираттагы кызыбыз. Менә монда алкышлар кирәктер инде. Әйе. Нинди төпле адымнар белән килә. Сезгә тартманы ачып та бирәм. Заг уйламагыз, монда бисмилләләрне әйтә алам. Кызларның кыскасы, кызларның яраткан конкурс, ул интеллектуаль конкурс. Янәдән хәерле кичләр. Минем соравым, кайнананы ачуландырмас өчен нишләргә кирәк? Бик кызык сорау. Иң элек инде кайнананы ачуландырмас өчен аның киеннән генә торырга кирәк дип уйлыйм. Тәмле сүзеңне кызганмаска кирәк. Чөнки инде ул тәмле тел җан азыгы. Инде икенче төрле иттереп әйтсәк, чәчең белән җирсе белергә кирәк. Иң кулай вариант дип инде аерым туру дип саныйм. Рәхмәт. Менә бу дөрес сүзләр, хак сүзләр. Янәшәңдә электрошокерда бер дә камачауламас дип әйтергә мөмкин. Әйдәгез, дәвам итәбез. Кызлар, сезне һәр вакыт күзләреңә карап килә, моннан күреп. Юк, ул тартмага карый, кайсы җавап, кайсы сорау эләгер микән дип. Менә йөрәк тавышы моннан ишетелә дөресен әйткәндә. Кредит алган кебек кайгырып тора. Син кредит алган кеше кебек буларак беләсең, Рәшид. Мин как раз таки кредит алган кеше инде. Әйдә. Мәхәббәт сүзен 3 җөмлә белән аңлат дигән. Кызык. Аңладып кара әле. Безнең исемнәр булсын инде анда, яме? Мәхәббәт ул шундый хикмәттер. Бал ягылган 2 телем икмәктер. Безгә карама лезин. Бер-береңә түзеп, хөрмәт итеп, гомер итмәктер. Сүзен китап. Рәхмәт. Безнең кызларыбыз шигырьләр язучылар бар дип сөйләделәр, әмма презентация вакытында сизелә. Кызыбыз сиңа шигырь язса, нинди матур шигырь булыр иде. Тик хатының башкача әйтер иде. Әйе, ул мин әйтмәкче идем, кызганыч, ул өйләнгән дип бетергә тиеш ул шигырь. Дәвам итәбез 9нчы санасында. Кызыбызны чакырабыз. Рәхимит, монда күп калмады. Беренчерәк чыгучы кызларга күбрәк бәхет елмая, ни өчен дигәндә, чөнки аларның сайлау хокукы күбрәк. Минем соравым, татар халык әкияте. Дәвам итегез. Бурын заманда яшәгән ди почмак белән кабартма. Бурын заманда яшәгән ди почмак белән кабартма. Резидә исемле кыз килгән ди. Барысында ашап бетергән ди. Бу бүгенге буфеттагы хәлләр булды бу. Юк, син бөтенесен белеп бетермисең. Кызлар әлеге конкурска әзерләнгәндә бер атна дәвамында ашамадылар. Шуңа күрә аларның бөтен уйлары ашау да ризык турында. Әйтәм мин аны бүген бөтенесе кафега чаптылар беренче булып.
Мин менә алар автобуста барганда Макдональдс кырыйннан үтә алмыйлар, елыйлар. Тәрәзәгә ябышып торалар. Әйе, дәвам итәбез. Кызлар, әйдәгез, рәхмәт итегез. Ширәстагы кызыбыз. Алкышлап көч билеген үзенә. Әйе, дуслар, сүз уңайыннан озак уйлыйсың. Озак Демәкче бармаклары белән булай сайлады. Гармунчы кызыдыр. Казан ханбикәсе исемен йөртә торган журнал иң элек нинди исем белән чыккан? Казан ханбикәсе исемен йөртә торган журнал Азат хатын исемен йөрткән иң элек. Хәзер Сөембикә. дөрес. Син тагын сорау биргәч күрдеңме бу усал күзләрне синән карап куйганын? Мөхәррирләрен сорап тормадык инде. Дәвам итәбез, кызлар. Безнең дуслар, бер әйбер генә әйтәбез, безнең сценарийда язылган, кызлар килгәндә алкышлар дип язылган. Менә һәрбер сценарийда. Кызлар, әйдәгез. Кычкырып куйсагыз да була, бер нәрсә сөйләп. Жюри әгъзалары сез барысын да язып теркәп барасыздыр. Кызларның саннары аларның кулларында. Укыйбыз һәм җавап бирәбез. Минем сорауым, шәше озын, акылы кыска дип кемгә әйтәләр? Миңа калса, алай дип сонасын әйтәләр. Чөнки кем инде алтын тарагын басмада калдырып китә. Монда вариантлар бик күп булырга мөмкин. Менә шәше озын, акылы кыска. Кем булырга мөмкин? Мәсәлән, мин телефонны таксида калдырып киткәнем бар. Тагын кем булырга мөмкин? Мәсәлән, шәше озын, акылы кыска. Ләйсән? Сине чыкканда Мин, әйе. Дәвам итәбез, кызлар, рәхмәт итегез. Менә нинди җан атарлар монда җыелган. Алар һәрмәсе өчен җаната, үзләренең кешеңнә түгел. Ла хауля ва ла кувата. Хәерле кич. Хәерле кич. Соравым. Рөстәм Нургалиевич Миннихановка нинди сорау бирер идең? Опа. Син сак бул, яме? Сак бул хәзерге вакытта монда. 1000 тапкыр уйла, 1 тапкыр әйт. Син сабадан түгел. Ләкин монда сабадан катнашучы бар. Алабугадан. Ну, Алабуга Аласа бөтенесен әйт. Әйе, сезнең экономический зона, рәхмәт итегез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, сезгә Эмиль Талиповның сезне күрсәткән пародиясы ошыймы? Опа, жюри сизәсеме? Ялагайлана әкрен генә. Дорогие татарстанцы. Әйдә. Булдымы ни? Бер генә сораумыни? Юк, бер генә, әйе, җиткәндер дип уйлыйм. Җиткәндер. Алкышлыйгыз үзенә. Җәмәгать сезнең ничектер, ләкин безнең Рәшит белән Рөстәм Нургали улы Миңнехановка бернинди дә претензиябез дә, соравыбыз да юк. Бернинди претензия юк, бернинди претензия. Дәвам итәбез. Монда 5 сорау гына калды. Үтте бер көн. Әйе. Тиз генә кияүгә чыкмаска без зак сайлыймы? Телефоның Кабан күленә төшеп китсә, ул Кабан күле хәзинәсенә әйләнә аламы? Телефоным Кабан күленә төшеп китсә, ул әлбәттә Кабан күле хәзинәсенә әйләнә ала. Чөнки андагы тупланган мәгълүмат санап бетергесез. Инде миңа яңа сәбәп булыр телефон алырга. Алдырырга. Әти-әниләрем монда утырган булса, тешләрен кысып куйганнардыр. Мин башкача әйтәм, хәзерге телефоннарның бәясен карасаң, телефон Кабан күленә төшсә, ул хәзинә булмый, Кабан күле хәзинәгә әйләнергә мөмкин. Әйе, аеруча соңгы iPhone менә күптән түгел чыккан 11-нчесе. Ошадымы җаваплары? Сез алкышлар белән. Ошаса алкышлыйбыз. Билгеләгез. Безнең 4 кызыбыз калды, 4 җавап. Бу Розалигәме алкышлар? Юк, бу Алия бөтен туганнарын, дусларын WhatsApp'та группа ясап чакырган. Әйдә. Хәерле кич. Соравым. Баламанжы нәрсә ул? Бәлки рецептын әйтерсең. Баламанжы ул инде шундый үзенчәлекле, татлы бер ризык. Инде рецептын беләсегез килсә, театрга барып, банкрот спектаклен карап кайтыгыз. Әйтте дә суалды. Бу тагын бер таш бит әле Эмиль Талипов бакчасына. Ник кызлар бөтенегез Галиаскар Камал Эмиль Талиповка куаныксыз. Әйе.
3 кенә калды. Хәерле кичләр барчагызга да. Минем сорау. Иске татар бистәсен ни өчен иске диләр? Ул кайда урнашкан? Иске татар бистәсе Казаныбызның Вахит районында, Кабан күле буенда урнашкан. Һәм ни өчен иске диләрме? Чөнки менә элекке вакытта мәчет кайда беренче салынган, шунда бистә барлыкка килгән. Аннары башка җирдә мәчет салынгач, аны яңа бистә дип йөртә башлаганнар, элеккесен инде иске бистә дип йөртә башлаганнар. Рәхмәт. Алкышлар. Син мәчетләрнең исемнәрен беләсеңме соңындагы? Мин иске бистәдә мәсәлән. Мин хәтта бу мәгълүмат турында да белмим, дөресен әйтәм. Мәктәпне медаль белән бетерсәм дә Ялырга кирәк. Мондый Шуңа күрә мин монда, шуңа күрә мин монда. Димәк, дуслар, рәхим итегез. Сорауны укыгыз һәм инде җавап бирегез. Хәерле кичләр барыгызга. Так, сорауым. Сакланып калган үзегезгә генә хас йола бармы? Туктагыз, сезнең гаиләдә сакланып калган. Монда андый сүз юк, но мин шулай аңлыйм инде. Шулай инде. Гаиләгездә сакланып калган, үзегезгә генә хас. Бер йола бар инде бездә. Мин аны әйтсәм, әни ачуланыр инде мине кайткач. Әнисе монда бит. Мин контролирую, әйт. Туктагыз, әйдәгез алдан ук ачуланмаячаксызмы? Әйтсенме? Юк, рөхсәт бар, Регина Рәхимит. Әниемнең әнисе, Ерак әбием. Әниемә 12 яшьтән башлап, менә нәкъ 12 яшьтән башлап әниемә гел сөйләп торган. Еракка кияүгә чыкма. Еракка кияүгә чыкма, үзебезнең авылга гына чык. Ачуланышан итә калсагыз, берәрсе әйтә калсак, чемоданнарыңны җыярсың да өйгә кайтырсың дигән. Һәм әнием Мамадыштан Октанышка килгән. Ерак түгел инде. Ничек ерак булмасын? Ерак бит инде. Ерак инде. Менә шулай итеп әнием чыккан да киткән. Хәзер әнием миңа сөйли инде кичкенәдән кызым еракка чыкма ди. Менә мин бик кайтырым, кайта алмыйм ди. Чемоданнарымны җыйганчы, тутырганчы инде дуслашабыз ди, булмый ди. Кайтканым юк ди. Менә ышанасызмы, бер елга бер тапкыр гына кайтып килә инде. Менә шулай. Һәм әнием миңа гел әйтеп тора инде, кызым еракка кияүгә чыкма ди. Менә ничек булыр инде? Нигә сез аны безгә карап әйттегез? Регина, безнең гаиләдә бер генә традиция иде. Ул марҗа булмасын. Бетте, башкасы юк. Иң мөһим традиция. Рәхмәт бик зур, алкышлар Регинага. Рәхмәт. Розаль бетәм юк, мин үземне көчкә тотып торам, мин каушый башлыйм. Ярда синең камытың бар. Безнең күп калмады. Сиңа инде сайлау иреге юк. Соңгы сорау. Хәерле кич барчагызга да. Синең хыял йортың. Минем хыял йортым ул 3 катлы коттедж. Аппетиты зур. Аның менә шул йорт эчендә бар тик мәхәббәт, балалар һәм хатын-кыз бәхете булырга тиеш. Туктагыз, беренче катта мәхәббәт, икенче катта балалар һәм өченче катта нәрсәләндә? Хатын-кыз. Хатын? Хатын-кыз бәхете. Хатын-кыз бәхете. Яхшы. Барысы да инде. Шулай ук пешекче, идән жуучы. Барысы да. Исти аласың, без монда күбрәк сөйләдек, бугай монда син күбрәк сөйләргә тиеш, чөнки жюри әгъзаларына бәйләргә кирәк. Менә шулай инде минем хыял йортым. Яхшы. Шыңга ашсын дип теләктә калабыз. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Инде әйдәгез, искиткеч җаваплар минемчә эчтәлекле, шул ук вакытта юморы да бар. Минемчә, кызлар алкышларга лаек, әйдәгез аларга алкышларга лаек. Ат итеп алкышларны жәлләмибез. Инде кызлар, киләсе конкурска әзерләнә торыгыз. Рәхмәт барыгызга да. Без тамашачыларыбызга җыр бүләк итәбез. Шулай ук алкышлар белән каршы алыгыз һәм күңелегезгә хуш килер дип ышанып калабыз. Тагын Камал театрыннан никтер иске хуш килер дип, никтер менен Gözlerimde benim nurlar kimi zaman nursuz
зәңгәр томан, зәңгәр томан. Ey ümitlüm bilgisizlik, tezrek aşık, tezrek aşık, tezrek uzgah. Ayaz gün bul, tezrek yaktırıp gitsin yüreğimden şıngıları, yokka çıksın burşuları. Yokka çıksın burşuları. Senin için yaşım, bana senin yaşım. Sevgen yarım, sevgen yarım. Bir kendine yaratamam. Senin kıysen ele hamam, zəngər duman, zəngər duman. Senin kıysen ele hamam, zəngər duman, zəngər duman, zəngər duman, zəngər Рәхмәт. Аллаһы Тәгалә безгә хатын-кызларны әманәт итеп тапшырган. Хатын-кызларыбызга бала тәрбиясе. Без үзебезнең балаларыбызны татар итеп, чын мөселман итеп, үзебезнең татар мәдәниятен, әдәбиятен, тарихын белгән, шуны дәвам иткән, киләсе буыннарга тапшыра торган балалар итеп тәрбияләргә тиешбез. Һәм алдагы көннәрдә без инде үзебезнең татар кызларын чын мөселман, әти-әниләренә мәрхәмәтле, киләчәктә кияүгә чыккач инде хәләл җефетләренә ихтирамлы һәм инсафлы, иманлы балалар тәрбияләүче булуларын телибез. Алыштырмыйм синең бер җырыңны кыйып яуган яңгыр тавышына. Мәңгелек дым бирә тавышың, саф мәхәббәт шәшәгең тамырына. Әйдәгез, біз дә жюри белән бергә кызларыбызның гүзәл тавышларына колак салыйк әле. Алар белән моңланыйк һәм бергәләп кушылып җырлыйк. Алкышлар!
de şakısalar da uzak. Mehabet aşkışların yaradırman eli bir. Koşan bulsa da üzüme karadırman bari bir. Mehabet aşkışların yaradırman eli bir. Koşan bulsa da üzüme karadırman bari bir. Kışların yaradırman eli ver. Başım bulsa da üzüme karadırman bari ver. Jırla jırla dübeyde sizsizgen indi jır kirek. Jırla jırla dübeyde sizsizgen indi jır kirek. Hey sizgen indi jır kirek. Sizning alda jır jırlarga sandık açtele kirek. Vay canı sandık açtele kirek. Ufak ozan yollarının bağanaları şırşı. Ufak ozan yollarının bağanaları şırşı. Hey bağanaları şırşı. Başka yıla bunlar düşse siz de bulursunuz yırşı. Vay canı siz de bulursunuz yırşı. Vay canı siz de bulursunuz yırşı. Sandığa şimdik sayrıysan nimaң var bu ayda. Min de senin kebek mağlı sabır idem şulayda. Sandığa şim güzelim tibretme tol üzegin. Tüzerge kolgaş tüzerimi. Sandığa balaları dağdan imenge uçtu. Sandığa şimtelige kilip sabır iterge koştu. Sandığa şim güzelim tibretme tol üzegin. Tüzerge kolgaş tüzerimi. Siyganimni ko'rgani tuttallarga gulga siytma. Suvsib yurakka yema. Yonimgina bitingdi, kuyamgina bitingdi. Yuragim ezilganda seni suyam bitingdi. Yonimgina bitingdi, kuyamgina bitingdi. Yuragim ezilganda seni suyam bitingdi.
сөзім көп була, көргәч телләр бәйләнә. Күргәнче сөзім көп була, күргәч телләр бәйләнә. Gina
yakın şusin Kırların üstünden isken Jillerge gıdlı susin Tezelenin şişemelerine Bitmedik susağına Min
Büyük bezberge Nege bu ayladınca Yalnız sırasın birde Edbe benim iminden işlerge Ardından yürüyüm günde Cevap gütem bugünde Bas kızım hepide Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine Minde giderip basam Bas kızım hepide Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine Minde giderip basam Edine ebibe edine Nişi hoşu kırdın üzüne Hislerge batırdım ularıma kırdın Gözlerin kulların yüzerin Süzerin suluşun koraşın Bir kuru demengi hepiniz eydi Yürekli düşün Şakayda bir yerge Varama hiçbir kimge Bolayık birge bir güyde Bas kızım hepide Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine Minde giderip basam Bas kızım hepide Sen basmasan min basam Senin baskan izlerine Minde giderip basam Etime ebibe etime Nişi hoşlılıktan özüne Hislerge batırdım uylarıma girdin Gözlerim kullarım yüzerim Süzerin suluşu Barasın Bir kurundan belki hepiniz eydi Yürekli düşün Bas ebibe bas ebibe Ebibe bas ebibe bas Ebibe bas ebibe Ebibe bas Yanıma gir bugün calı kuşağıma sığın Yanıma gir bugün calı kuşağıma sığın Bas kızım ebibe Sen basmasan min basam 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 Rahmet Ben güzel Татар кызы нинди булырга тиеш? Минемчә,
иң әуәл ана телен, милләтебезнең тарихын, мәдәниятын белергә, әти-әнисенә мәрхәмәтле, туганнарына туган җанлы, дусларына чын дус булырга тиеш. Билгеле инде, нәфис гәүдәле, зыйфа буйлы, йөзе сөйкемле, матур чәчләре белән күркәм булырга тиеш. Уңган, булган, пөхтә, сабыр хылыклы. Менә бит барыбыз да без күбәләкләрнең матур төсләренә сокланабыз. Менә татар кызы да шундый матур сыйфатларга бай булсын. Мин шын күңелемнән татар кызына уңышлар телим. Тормышында бәхетле мизгелләр көп булсын. Дуслар, август айында гына дөнья күләм 45-нче World Skills чемпионаты булып узды. Кызларыбыз әлеге чараның тамашачылары гына түгел, президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән фотога да төшәргә өлгерделәр. Һөнәр дигәннән безнең кызларыбыз шул хәтле уңган, шул хәтле булган, алар 3 көн дәвамында аш-су осталыгы милли ашлары пешерделәр һәм калфак чигү осталыгында көч сынаштылар. Әлеге бәйгене Ак Калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова оештырды. Алкышлар! Һәм инде әлеге видеоны, дуслар, әлеге видеоны сез интернеттан таба аласыз, ул бик популяр. Әйе, дөнья күләм ярышларының девизы «Киләчәк синең кулыңда» дип атала иде. Бүген исә баш калабыз иң гүзәл конкурсны кабул итеп алды. Аның девизы «Милләтебез язмышы әниләр кулында». Кызларыбыз шул дулкыннан айырылмыйлар. Безнеңчә современный итеп, заманча итеп бийләр. Менә нинди бию икәнен хәзер сез үзегез дә күрәсез. Жюри иң югары бәя 5 балл. Онытмагыз. Киттек. Жулы білмеймін, ләкін менің көңілімдә гелбею, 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 гелбею. Қайсы яқларда йөресәм дә тирә-якта гелбею, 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 гелбею. Миңа қарап аптырама бей білмеймін, ләкін бу бит битә, бу бит битә. Һинең матур карашларың мине исертә, мине исертә, мине исертә. Әйдә бергәләп бүген уйнарбыз мәхәббәт, мәхәббәт, айлы мәхәббәт. Һинең күзләрең матур, һәм мин бүген сине битәм, baby, baby, битәм, baby. Жырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею, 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 гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею, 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 гелбею. Жырлый белмеймін, ләкин минең күңелемдә гелбею, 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 гелбею. Кайсы якларда йөресәм дә тирә-якта гелбею, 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 гелбею. Миңа қарап аптырама бей білмеймін, ләкин бу бит битә, бу бит битә. Ирендәреңді үбі қошам мен жеһанға, жеһанға, алыс яқларға. Минем қолларым үрілі, сенің тәніңә, бары шегінмә, бұл менің янымда келгенә. Бүті ойларым болсын, шышы беюді, бары бүгінге,
İkimiz aylanabız birga. Jırlay bilmeymin, lakin menin ko'nglimda gelbiyu, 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 gelbiyu. Qaysi yoqlarda yursam da tirayoqda gelbiyu, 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 gelbiyu. Jırlay bilmeymin, lakin menin ko'nglimda gelbiyu, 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 gelbiyu. Qaysi yoqlarda yursam da tirayoqda gelbiyu, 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 gelbiyu. Aferin sizge kızlar. Bütün yaktan bulgan. Bütün yaktan ungan. Hürmetli dostlar, tuğanlar, milletteşler, bizning kızlarımız bir köp türlü sınavlar aşağı uzdılar. Endi jüri a'zolarining neticeleri yasarga vaqti buldu. Belki onlar nindidir fikirge üzlerince kelgenlerdir. Endi hazır biz sizni jüri a'zolari alkışlar astına fikir alışırga, kengashlasharga zata dostlar aydagiz. Alkışla bizning jüri a'zolarin zati galam. Hazır onlarning eng ağır mizgillari kelib jetdi. Onlar eng kızlar arasından Tatar kızı 2019 nominatsiyasını belgileyecekler. Sahnemiz boş kalmayı. Гаиләнең бәхетлек сәбәбе ул инде иң беренче чиратта үзебезнең милләттән булудадыр. Без барыбыз да чын татар кешеләре дип әйтәсем килә. Ирем дә үзебез дә татар авылында туып үскән гади балалар. Балаларыбыз инде Аллага шөкер татар телендә иркен сөйләшәләр. Һәм бер-беребезгә булган мәхәббәт, ул ир белән хатын, ата белән бала, ана белән бала арасындагы мәхәббәт дә, бер-беребезгә ышаныч та менә шул бәхетне хасыл итәләр дип уйлыйм. Минемчә инде менә шул үземне татар хатыны буларак балаларны яратуымдыр, иремне хөрмәт итүемдер. Менә шулар да гаиләнең төп нигезедер һәм иремә нәкъ менә шул сыйфатлар ышыдыр дип уйлыйм. Әлбәттә инде без татар хатын-кызлары яхшы ана булырга, яхшы хатын булырга тырышабыз. Һәм киләчәк буынга да үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне тапшырырга өметләндерәбез. Балаларга насихат биргәндә дә, улым, татар кызларына кара, балаңның анасы нинди булачак, син аны шулай итеп күзалла дигән сыйфат белән аңлатырга тырышабыз. Һәм һәрбер гаиләләргә дә бәхет, шатлык телибез инде әлбәттә. Some
нускайым. Сайрарым, сайрарым. Жаным. Oyunda uymak, havada uymak, işte böyle şoldaşı. Can dostayım, insan doğaçsın koyun. Sayran idim yanlarımda seni sağlar sayın. Can dostayım, insan doğaçsın koyun. Sayran idim yanlarımda seni sağlar sayın. Sayrar edim, sayrar. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Мен бүген кемдер беләндер бәхәсләшкәндә кемдер әйтә, "Аллаһы ул нәрсә син шуңа ышанып йөрисең?" Мәйтәм, мин Алланың булуының иң зур дәлиле булып, менә шундый кызларны, гүзәл хатын кызларны ярату шул бер олы дәлил булып тора. Безнең кызларыбыз, хатын кызларыбыз бәхетле булырга тиеш. Ул җәмгыятьнең бурычы, ул безнең ирләребезнең бурычы. Әгәр дә хатын кызларыбыз бәхетле икән, значит җәмгыять чиста бәхетле булачак. Uyandım sizden, dünya sizlegen, yanara күңелем. Алган һәр бер сулыш яраны төзәтә, сагышларым үтә. Аңла бу тәмне хәзер бүтән, күңелемне тырнап кисәр юлга ышыксыз сүтәм, бердә кызганмый сүтәм. Аңла бу тәмне хәзер бүтән, сагындырмый үткәнен, онытырга миңа ашый сине. Ирекле, каршыма атлама, көтә дип уйлама, кайтырман димә, ирекле. Күземә карама, ни булды сорама, өмет бир димә, ирекле. Suyu kaplagan күзе, сире асраган күнне, ник аермадым икән ялган сүзне. Хәзер шикләрем югалды, иреккә юл ачылды, куш киләчәккә адым ясадым. Сине гаепләмим, сулынды хисләрем, башка карашларым. Кайтарасым килми, узган вакытларны, саныйм адымнарны. Ирекле, каршыма атлама, көтә дип уйлама, кайтырман димә, ирекле. Күземә карама, ни булды сорама, өмет бир димә, ирекле. Anam üzümne, kimse kuşa bulur geragimne tilgelerge kuşa bile. Mıntırlı kiseke basın onu tukta, utup kire uzakı. İşitli yalnız biterge jiya bulgan bar gücünü sünniğe tırıp, yetkilesin yalnız üzüne külesin. Aha, inden sonra geçeşesin.
Рәхмәт бик зур. Барлык катнашучыларны бәйрәм белән котлыйбыз һәм сезнең белән булды Караш төркеме.
Hürmetli tamaşaçılar, jan atarlar, köpmegene sınasaq da sınalmaz kızlar arasında Ижау şəhərində Tataristan'danın yaklayacak Tatar kızın bilgiler vakitte yakınlaştı. Bugün biz Tatar kızın nindi bulurga teyiş degen sırauğa cevap izledik. Hem izlep tabi aldık deb oylayım. Rozal? İng zirek. İng ülgür. İng mülayim. İng ihlas. İng ilhamlı. İng icadi. İng akıllı. İng tırış. İng ungan. İng insaflı. İng ısta biyüşü. Halk mehabetin yavlauşı. İng yalqav degan nominatsiya bizda yo'q qizg'anishga qarshi. Do'stlar, biz bek tilab hozirgi vaqtda juri a'zolarini sahnamizga chaqiramiz. Olqishlar ostida albatta. Juri a'zolari rahim etingiz. Juri a'zolari olar bizni eshitadilar, rahim etingiz. Shu arada do'stlar, shu arada Munda jonatorlar bor, jonatorlar bor. Hem işitəsiniz kile. Kim bugün jingashak? Sizden so'rab olay. Kim bugün jingashak? Rozal, olar sen jingasin diler, sen boshqa kishi jinga olmaydi. Yo'q endi, Tatar qizi men bo'la olmayman. To'xtag'iz, aytasiz, men birsingni onda bir narsa eshitilmaydi. Bir narsa anglashilmaydi. Bir narsa anglashilmaydi. Shunga ko'ra, do'stlar, tag'in bir davqar. Kim bugün jingashak? Men Liliya. Bu yoqdan bir tovushda eshitilmaydi. Tuda. Rizida tovushi eshitildi. Rizida tovushi. Liliya? Tag'in. Liliya. Jitar. Ha, politsiya chaqirtalari billahi. Tuda. Men bunda bilasizmi o'zimdan eshik deb his etaman. Aytasiz, bo'lay aytamiz. Biz har bir qatnashuvchiga olqishlar bilan. Aytasiz mana ikkinchi nomerdan boshlaymiz. Kim ikkinchi nomer jinga to'xtaq. Aytasiz, bo'lay aytamiz. Rozal, sen ko'rasizmi mana bunda sразу ikkinchi nomer bilan bunda. Mana bunda da bor ekan. Tegenda yo'qolgan tovuqlar. Allar bilasizmi nima uchun ikkinchi? 2 victory, ya'ni shul. Biz har bir qatnashuvchini aytamiz. Siz endi olqishlar bilan kim sizning fikringizni bilasiz kerak. Olaysa, bunda nindidir juri sizning fikringizga nechikdir ta'sir etarga tegishim. Aytasiz, mana shunlab eng g'adil juri ul siz tomoshachilar. Sizning olqishlar bo'yicha biz ayta boramiz. Eng kuchli olqishlar. Juri bilmayashak bizning fikrni anar endi tekshiramiz. To'g'ri kelashakmi yo'qmi? Biz ularga aytmaymiz. Boshlaymiz. Kim ikkinchi nomer jingdir? Ikkinchi nomer. No, yari. Bunsa balki sen aytgangadir, men aytib qarayman. To'xta. Ayda tug yoqdan boshlasin. Sen tug yoqdan boshla. Nihayat. Qilonma, Rashida, qilonma. 12-chi nomer. Rahmat aytgan. No, jonatorlarin az yig'an kebeksaman shikilli to'yla. Necha xallar? Allohga shukr. Oratdimi? Yo'q, oratmadi, shundoq meni. Rozal, sen bu ko'zlarda bir tiyinda qayg'uri ko'rmaysan. Bir tiyinda? Olar buni ko'rasizmi? Bunda sразу kontra men jingam deb aytib turadi. Do'stlar, 4-chi nomer kim jinga deb sanay. Butun balkon 4-chi nomerga anglovchi. Bizda balkonda bormi? Isanmisiz? Xayrli kech. Siz isanmi? Aytasiz, balkongina olqishlab olg'izali, balkongina. Alga taba boramiz. Yo'q, menimcha eng to'g'ri tomoshachi u balkonda o'tiradi. Ne uchun? Mundagina tugul. Mundagina tugul, umuman butun yerlarda. Onda odatda o'xshasa ozroq kishi, ekonomiyroq kishi. Balki bo'shlay. Munda butunisi bo'shlay deb bilam. Lekin men umuman aytam, rahmat. Men davom etamiz. Mana bu salu qizimiz 10-chi sanasida kim? Sen eshitdingmi? Bunda yigitlar qichqira ko'proq. Opajonim, qo'lingda tut o'zingni zinhar uchun. Sekirib tura yozding. Onda o'rindiqni sindira yozdi, o'ldirsang sen ko'rib qina bermaysan. Boyadan beri eshitam bitingda u tovushni. Yaxshi. Biz endi yana bu yoqqa ko'chamiz. Bizning
Мишер кызы 2019 номинациясы, Татар кызы 2019 номинациясын яңа Шишмәдән кем нишенче сан? 6-нчы сан. 6-нчы сан астында чыгыш ясаучы кыз. 6-нчылар? Тукта. Алтылар менә бу якны гына алып калганнар. Син күрәсең монда нәрсә дип язган? Күтәр әле, укыйк әле. Воу! Менә сиңа. Менә жанаттарлар ничек әзерләнергә тиеш. Шеште дә салды. Акъяр кызы. Калганнар кайтсагыз була. Апа җаным, калыгыз. Юк. Алай бетереп атма әле син, алай бетереп атма. Син исеңдә калдырасыңмы гомумән ничек алкышлаганнарын? Мин, тырышам. Яхшы, әйдәгез. Әйдәгез 8-нче номерга күчәбез. 8-нче номер астындагы гүзәл кызыбыз. Алкышлар. Туктагыз әле. Менә беләсезме, монда нинди закономерность сиздем әле мин. Кайбер кешеләр онсына да алкышлый, монсына да алкышлый, тегесенә дә алкышлый. Аларга бөтенләй барыбер сыман. Ул теге матурлыкта адашкан егетләр, по-моему. Миңа калса. Монда начар гына күренә, ләкин алай да булай да йөзләре күренми. Ләкин алкышлаганнары Син күренә. күрдеңме теге монда парлы килгән менә гаиләле кешеләр, хатын-кызлары ирләре менән байтып тотып торалар бүген көне буена. Ничек инде ул бит аларның? Карама күзләрен йомып булай иттереп. Әйдә, ләкин аларның кызлары чыгыш ясаганда алай итмиләр. Димәк, дәвам итәбез. Безнең арча кызы ялгышмасам 7-нче сан астында. Менә күрдеңме ди? Бармы җанатарлар? Менә бит алар. Балконда фонарьлар белән аның исемен язганнар. Иде. Рәхмәт. Менә аның бөтенесе балконда утыра. Уфалым. Әйдә, 5-нче сан астында җанатарлар. Бу безгә ахырсы кычкыралар. Регина дип кычкыралар. Беләсең килсә, Регина исеме Патша Бике дип тәрҗемә ителә. Бәлки исеменә җисеме туры килер, без белмибез. Менә бу абыйга кара әле, баядан бери менә булай иттереп утыра. Үзенең исемен әйткәнне көтә бугай. Үзенең исемен, без аның исемен белмибез. Дәвам итәбез. Безнең гүзәл кызыбыз 9-нчы сан астында чыгыш ясаучы. 9-нчы сан. Лайышлар кайда? Менә бит алар таныш йөзләр. Ниһаят. Ну, мин монда бөтенесе якын, әйме, бөтенесе якын. Әлегә айырып кемнедер әйтеп булмый, бәлки хәзер булыр. Алга таба барабыз һәм 3-нче сан астындагы катнашучыбыз Әстәгъфирулла, стадион җыйганмыни. Кара, монда күпме, монда бер адашкан тавык. Мин бая булды инде, булды. Тынычланыгыз. Алия, білесің мен тәрҗемә итә? Алия. Ничек? Берсе Патша Бике булды, әйме. Алия бүйек Алия сүзенә гарәп теленнән тәрҗемә ителә. Шулай ук бүйек, шундый өстән торучы, ничектер шулай ук тәрҗемә ителә. Ләкин монда аңлавымча аның Инстаграмында кешеләр, подписчиклар бик күп бугай. Син берәр ялгышлык эшләсәң, хатыныңнан бик тиз гафу үтенә аласың икән, беләсеңме? Телең менә. Син мине туйдырдың инде шул мәсьәлә буенча мәзәкләр сөйләргә. Димәк, Алиядән күчәбез 11-нче сан астындагы чыгыш ясаучы кызыбызга. Дуслар, яла! 11-нче сан. Рания! Монда кычкыралар. Менә тегендә күрәм. Монда бөтен залга таралганнар. Шәп. Ярый. Һәм безнең кызлар калдымы син әле? Юк, калмады бит инде. Калды, Калды. Менә бит күрсәтеп тора, минекен әйтте. Димәк, 1-нче сан астындагы катнашучыбыз әнә. Менә монда да бар катнашучылар. Апа җаным, бер үзе кулшау утыра монда. Юк, шунлап дөресен генә әйткәндә, мин Регинаны ишеттем. Аннары Алияныкен ишеттек, Руфияныкен ишеттек. Плакатны күрдек.
Plakatını күрдек. Дөресен генә. Кем? Рәмзия? Анда кыз юк. Ниндидер референдумда утырган шикелле миңа, беләсеңме? Тукта, bir секунд гына, менә мин Рузайга әзрәк рәхәт шундай ощущение ясыйсым килә. Рузайга да алкышлыйк әле. Рәхмәт әйтмә. Безнең Рәшиткә алкышларга вакытыбыз юк, чөнки закламый жюри керәчәк. Ярар инде. Ис киткәч безне беләсезме, нинди принцип буенча сайладылар? Берсе өйләнгән булырга тиеш, берсе өйләнмәгән булырга тиеш. Чөнки Рузай мине тотып торырга тиеш. Контрольдә тотырчы. Димәк, дуслар, безнең берникадәр вакыттан жюри агзалары керәчәк. Һәм инде без аңлагансыздыр, без хәзер ничектер вакыт сузганыбызны да, чөнки аңлавымча жюриларда бәхәс бик эссе бара, бик каты бара. Шуның өчен алар хәтта аларга айрым бирелгән вакытта да сыйыша алмадылар. Хәзер сездән шуның өчен без берәр нәрсә уйнап, берәр нәрсә сорап, шулай ук әлегә дәвам итә алабыз жюри килгәнчегә кадәр. Ризамы? Әлбәттә риза. Сезнең башка юлыгыз юк. Иштәсеңме чиктәге шатланып әйттеләр. Кайчан чыгалар инде бу. Дуслар, беләсезме, безнең әлбәттә кичәбез концертыбыз сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Алкышламагыз. Анада апага бик каты ошаган. Юк, әйдәгез булай итеп алабыз. Алкышлар дигәннән, әйдәгез алкышлап алыгыз әле. Кемгә бу концерт ошамады? Юк, ошамады бит. Юк, хәзер алкышлап алыгыз. Кемгә бу концерт ошады? Менә. Һәм дуслар, сезнең кәефләр ярыймы әзрәк менә монда утны бирсәк, залга ут шүткенә. Әзгенә залга ут бирсәк. Рәхмәт. Дуслар, сезнең кәефләрегезне беләсебез килә. Әгәр дә сезнең кәефләрегез әйбәт икән, әгәр дә сезнең кәефләрегез әйбәт икән, әгәр дә сез үзегезнең җан аткан кызыгызның җиңүен телисез икән, сезгә бу концерт ошады икән, димәк, гомумән сез үзегезне бәхетле кеше дип саныйсыз икән, без сездән сораячакбыз кәефләр ничек дип. Әгәр дә кәефләрегез әйбәт икән, бары тик баш бармакны баш өстенә күтәрергә кирәк булачак, һәм без аңларбыз. Сезнең барысы да яхшы, сезнең барысы да әйбәт. Күрәсеңме? Тукта, без сорамадык бит. Без сорамадык. Беләсеңме, менә син сорамадың, ул күтәрә. Ник ул булай күрсәтәсең? Булай күрсәтте ахырсы. Ул булай күрсәтә, егетләр мош. Юк, баш бармакны баш өстенә. Әзерме? 1, 2, 3 кәефләр ничек? Калганнарның пары. Чөнки хатын-кызның вазифасы бик зур тормышта. Күп тавышлы, ничек әйтәм, кем күбрәк тавыш алды, менә шулар җиңүче булды инде. Жюри әгъзаларының фикерләрен санга алган чакта. Чынлап та бу конкурс бик кирәкле конкурс. Чөнки үзебезнең милли гореф-гадәтләрен саклар өчен, телебезне саклар өчен, мәдәниятен, менә төрле яктан уңган булган, затлы, тыйнак, чын татар кызын югары ноктага күтәрергә кирәк. Шуның өчен менә шундый бәйгеләр күбрәк булсын. Безнең киләчәгебез бик матур булачак. Бәйрәм белән барыгызны да. Инде хөрмәтле дуслар, озакламый без Татар кызы 2019 номинациясенә кем лаек икәнен дә беләчәкбез, ләкин безнең башка номинацияләребез дә бар, һәм инде аның өчен үзебезнең жюри рәисләренә, жюри әгъзаларына без сүзләрне бирә торабыз. Фердинанд Фәтхи, рәхим итегез. Алкышлар. Бүгенге бәйгедә катнашкан барлык районнан килгән, шәһәрдән килгән кешеләргә киләчәктә дә зур уңышлар телим. Бик матур чыгышлар, жюри бик авыр эшләде. Нәрсә әйтәсе килә, исәнлек, саулык киләчәктә дә сынатмаска. Без татар кызлары дип, кая гына илнең почмагына барсак та, үзебезнең татарлыгыбызны күрсәтергә тиеш. Һәм инде сезгә әлеге номинацияләрне укырга кирәк булачак, игълан итәргә барысына да. Иң зирәк кыз Шакирҗанова Гөлназ. Алкышлар! Гөлназ Шакирҗанова. Афәрин Гөлназ, афәрин. Иң зирәк кыз номинациясе.
Нинди мөлайым истәлекле кызлар. фотография. Фердинанд абай, тагын бер номинация, рәхим итегез. Шулай ук сездән микрофонга. Иң өлгөр кыз Билалова Инжи. Әфәрин, алкышлар. Билалова Инжи, иң өлгөр кыз. Жәлләмибез алкышларны. Истәлекле фотография, рәхмәт бик зур. Ләйсән Хәмәдова, рәхим итегез. Эмиль Талипов, сезгә. Нәрсе дип әйтәм, кыска гына әйтеп әйтәм, кызлар, сез барыгыз да бик матурлар. Сез барыгыз да җиңүчеләр. Һәм инде Иң мөләйим кыз номинациясында җиңгән Сайфуллина Руфия. Руфия Сайфуллина. Алкышлар, иң мөләйим кызыбыз. Нинди шибәр гүзәл кызлар җыелган бүген. Истәлекле фотография. Дуслар, фотография вакытында безнең алкышлар була гадәттә. Дәвам итәбез. Тагын бер номинация, Эмиль абый. Иң ихлас кыз номинациясында җиңгән Галимова Әдилә Илдар кызы. Алкышлыйбыз. Иң ихлас. Дуслар, карагыз аның елмаюына, нинди ихлас. Шын ихлас елмаю. Фотларга төшерәбез. Алкышлыйбыз. Һәм инде дәвам итәбез. Эмиль Мансурович. Иң илһамлы кыз. Иң илһамлы кыз номинациясында җиңүче Габдрахманова Регина. Воу! Алкышлар. Тәбрик итәм сезне. Рәхмәт бик зур. Тагын бер номинация. Иң оста биюче кыз номинациясында җиңүче Шафигуллина Айсылу. Алкышлар, Айсылу, иң биюче кызыбыз. Рәхмәт бик зур сезгә, рәхмәт бик зур. Инсаф Абдулла, рәхмәт итегез. Жюри әгъзаларына. Инсаф абый әйдәгез. Сезгә киләсе номинацияны тапшырырга кирәк булачак. Иң иҗади кыз номинациясында Кадырова Резидә Фаил кызы. Алкышлар, алкышлар, лаеш. Иң иҗади кыз Кадырова Резидә. Истәлекле фото. Тагын бер номинациябыз. Иң инсафлы кыз Хусейнова Рания Раис кызы. Рания, алкышлар. Бу номинацияны Инсаф абый нәкъ сез бирергә тиеш идегез. Иң инсафлы кыз. Фото. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Диләрә Гыйлметдинова. Иң акыллы кыз номинациясында җиңгән Әюбова Азилә Илшат кызы. Әфәрин. Иң акыллы кызыбыз. Һәм инде тагын бер номинация. Иң тырыш кыз Хәсәнова Эльвира Илшат кызы. Иң тырыш кызыбыз. Юк, мондай алкышларга бармый, катырак. Алга таба барабыз. Рәхим итегез. Иң уңган кыз номинациясында җиңгән кыз Әхмәтова Алия. Әфәрин, әфәрин.
Гомумән бүген безнең җиңелгән кызларыбыз юк. Барчасы да җиңүчеләр. Юк, шуны әйтергә кирәк, номинация һәр кызда булачак, ләкин Татар кызы 2019 бары тик берсендә генә. Халык мәхәббәтен яулаган кыз номинациясында Галия Берва Резидә. Шуны да әйтеп китәргә кирәк, һәрбер кыз безнең Алмаз холдинг ширкәтеннән көмеш беләзекләр, Күкмара металл савыт-сабалар җитештерү заводының бүләкләре белән WorldSkills стандартлары нигезендә һөнәри осталык буенча узган дөнья чемпионаты формалары, Булгари ширкәтеннән милли үрнәкләр белән чын күннән ясалган заманча букчалар, шулай ук заманча косметичкалар һәм Резидә Одор ширкәтеннән профессиональ косметикалар белән бүләкләнә. Алкышлар! Безнең тагын бер сүз калды һәм ул бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмалары җитәкчесе, региональ Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Идрисова Хадрия сезгә тапшыралар. Рәхим итегез. Быелгы татар кызының үзенчәлеге безнең яңа премия булдырылды. Ул Казан гүзәле. Һәм Казан гүзәле премиясына безнең Әхмәтова Алия Марсель кызы лаек була. Һәм шуны да әйтеп китәргә кирәк, безнең таҗны тапшыручы гүзәл кызыбыз, ул 2017 елның халыкара татар кызы бәйгесендә җиңүчебез. Гөлназ Гатина. Алкышлыйбыз, шундый мизгелебездә алкышларны жәлләмибез. Казан гүзәле. Шын күңелдән котлыйбыз һәм истәлекле фотография. Бик зур рәхмәт сезгә катнашуыгыз өчен. Димәк, дуслар, санаулы мизгелләр кала һәм инде татар кызы 2019 елда кем булыр микән? Хәзер беләчәкбез. Сәхнәгә татар кызы бәйгесенең дирекциясе президенты, Шиләбе татар конгрессы рәисе Лена Рафик кызы Колесникова һәм бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, татар кызы бәйгесе дирекциясенең башкарма директоры Шакиров Данис Фәнис улын чакырабыз. Шулай ук алкышлап каршы алабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Хәйрле кич, кадерле дуслар, кунаклар. Хәйрле кич, гүзәл кызларыбыз. Сезгә халыкара татар кызы бәйгесе дирекциясе исеменнән кайнар сәлам тапшырам. Бүген бездә чыннан да зур бәйрәм, матурлык һәм яшьлек бәйрәме. Мин кызларыбызга карап шатланам. Нинди алар уңган, сәләтле, тыйнак та, акыллы да. Шундый саф татар кызларын үстергән әти-әниләргә мин зур рәхмәтемне белдерәм. Кызларыбызга сүзләрем шул, кызлар. Кайда гына булсагыз да, бер кайчан онытмагыз татар кызларын матур сыйфатларын. Алар сезне үстерер дә, күтәрер дә, тормышыгызга ям бирер. Шуны да онытмагыз. Милләтебезнең киләчәге сезнең кулда. Мин барыгызга да уңышлар телим, якты юллар.
Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Хәзер сүз Татар кызы бәйгесе дирекциясенең башкарма директоры Шакиров Данис Фәнис улына бирелә. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, тамашачыларыбыз, гүзәл затларыбыз. Иң беренче чиратта сезне барыгызны да Татарстан Республикасы хөкүмәте, Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән матурлык, сәләтлелек һәм милли традицияләр бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Бәйрәм белән. Чынлыкта да Бөтен дөнья татар конгрессы алып барган Татар кызы халыкара бәйгесе проекты бүгенге көндә тулы бер хәрәкәткә авырылды. Ул инде тулы бер шаукым. Менә бүген залда тамашачылар ролында бүген идалар 21 төбәктән һәм 5 чит илдән 29 катнашучы ярым финалда инде Удмуртиядә 27 сентябрь көнне Ижевскида уза торган халыкара бәйгедә катнашачак. Шуңа күрә тамашачылар, әйдәгез әле башта шул кызларыбызны да сәламлик, аларның залда ут бирегез. Торып басыгыз кызлар. Менә бу кызларыбыз безнең. Алар инде безнең һәрберсе Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмалары тарафыннан оештырылып, һәрберсендә шушы ярым финалга һәм халыкара бәйгегә җибәрелгән. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде әлбәттә шушы рәтләрне безнең Татарстаннан узачак кызларыбыз да өстәячәк. Әлбәттә ул Казан гүзәле, быелгы яңалык буларак без үзенчәлеге буларак керттек, һәм инде гран-прига ия булышы. Ләкин аңа кадәр шушы татар кызының үткәрүнең идея авторы һәм гомумән үзенең бөтен күңеле белән, җаны, тәне белән без юкка шушы бәйгегә кирип киткән һәм дирекцияның президенты Лена Рафик кызы Колесникова зур рәхмәтләрне белдерә. Телим, чөнки 11 елда нәкъ Лена Рафиковна Чиләбе өлкәсендә зурдан кубып татар кызы бәйгесен башлап җибәргән иде. Һәм бүгенге көндә ул халыкара масштабка әйләнде. Менә бу чәчәк бәйләмнәрен Лена Рафиковна кабул итеп алыгыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Һәм инде әлбәттә без менә 16 елдан бирле Татарстанда уздырабыз. Инде менә ничә ел рәттән Каблатука исемендәге Татар дәүләт филармония залында уздырабыз. Һәм гран-при. Гран-прига Лена Рафиковның да, Данис Ванисовичның да билгеләүенә катнаш бер ниде дә юк. Менә жюри әгъзалары, барысы да исемле, дәрәҗәле кешеләр, сәнгать әһелләре безгә конверттагы исемне укырга кала. Иң дулкынландыргыч мизгелләр килеп җитте. Аңлыйсыздыр нинди мизгел икәнен. Татар кызы 2019 исеменә кем лаеклы? Кем ул? Әйдәгез хәзер беләчәкбез. Тынлык. Һәрбер 3 көнлек остаханәләр, критерийлар, алар барысы да алда билгеләнде. Барысы да жюри әгъзалары тарафыннан, жюри рәисе тарафыннан расланды. Гран-при халыкара татар кызы 2019 бәйгесенең республика күләм бәйгесендә җиңүче итеп Яршаллы кызы Аюпова Азилә Илшат кызы билгеләнә. Алкышлыйбыз татар кызы 2019. Аюпова Азилә Яршаллы. Яршаллы шәһәренең гүзәл кызыбыз. Һәм инде тажны 2018 елның татар кызы бәйгесенең җиңүчесе Габдрахманова Гүзәл тапшыра. Алкышларны жәлләмибез безнең җиңүче кызыбызга. Татар кызы 2019 исеменә лаеклы Яршаллы шәһәреннән катнашучыбыз Аюпова Азилә. Кызлар, куаты алкышлар сездән. Без инде аны шын күңелдән котлыйбыз һәм инде монда көндәшләр түгел, алар минемчә бу көннәр арасында чын-чынлап дусларга әверелгәндер. Һәм быелгы үзенчәлек гран-при Татарстан Республикасын ярым финалда һәм халыкара бәйгесендә тәкъдим итү белән бер рәттән һәм безнең партнерларыбыз һәм спонсорлары бүләкләре белән бер рәттән 50 меңлек сертификат белән бүләкләнә. Ягез әле җанатарлар, үзегезне күрсәтегез әле.
Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.